Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, qadrli dostlar. Бик күп сораулар соңгы арада бирәләр гаилә мөнәсәбәте буенча. Ничек гаиләдә татулыкны сакларга була микән? Ничек беренче мизгелдә менә бер-берсен сөеп, яратып, гашыйк булып кавышкан мизгелләрне мизгелләрнең шушы хисләрнең халәтен югалтмаска микән дип. Бер мисал китерергә телим. Җома көнне вәгазьгә әзерләнәм. Тырыша аятлар, хадислар язып утырам. Ишек ачык булгач, бу шакып тормыйча бүлмәгә килә, каршыма утыра, миңа карап утыра. Топтын утырган, дәшмичә миңа карап утырган егет үкереп җылап җибәрмәсме? Кешенең күңеле тулып китте, нишләп елый микән дип сорау бирдем. Хәзрәт, хатын мине яратмый диде. Нишлимсең инде? Булгалый торган хәл, нишлим инде? Яратмагач. Ансы гына түгел, хәзрәт. Мин дә хатынны яратмыйм бит ди. Менә монсы проблем. Ул сине яратмый, син аны яратмыйсың. Мәхәббәт бар иде, хәзер юк. Әйдә эзлибез, кая киткән микән? Кая югалган микән дип аның белән сөйләшә башладык. Бер сорау бирәм. Кайсы вакытта соңгы мәртәбә белән матур, җылы, татлы сүз әйткәнем булды? Бүләкләр бүләк иткән булды. Хәзрәт бик еш бүләк итәм, бик күп бүләк итәм дип әйтә. Ярый, әйдә тикшереп куйык әле, телефонны ал, тавышын ачып куй һәм хатыныңның номерын җыеп, берничә матур, татлы, баллы сүз белән өндәшеп куй. Шулай эшләде, җыеп, хатына матурым, җимешем, кояшым, хәлләр ничек дип матур, баллы телле булды бу. Хатыны танымады моны. Фәрит синмесең бу? Дип, моны танымыйча сорау бирде. Бу Фәрит кызарып чыкты, тизрәк телефонын сүндерде, оялып китте. Хатыны янәдән шылтыратып, Фәрит, нәрсә булды? Авария эләктеңме? Бер нәрсә булдымы? Бәрелдеме, суылдымы? Нәрсә булды дип. Бу тизрәк сүндерде, оялып китте. Һәм мин анарга әйттем. Менә күрдеңме сәбәбе кая? Мәхәббәтнең суынганның сәбәбе бер-берегезгә карата җылы, татлы, баллы мәхәббәтегезне үстерә торган сүзләрнең югалуы сәбәбендә килеп чыкты. Бер атнадан соң җомга көнне шатланып, сөенеп, елмаеп килдем. Хәзрәт, киләле кочаклыйм әле сине дип, кочаклап, рәхмәтләр әйтеп. Хәзрәт, яратам икән хатынны. Шундый яратам, мин генә түгел, ул да мине ярата икән дип әйтеп куя бу. Һәм аңлата килдем ди игә. Матурым, җаным, кояшым дип, матур, татлы, нинди сүз белдем, җылы сүз, шуны әйттем хатыныма. Хатын миңа сәйер иттереп карап куйды берничә мәртәбә белән. Икенче көнне иртүк миннән иртәрәк торып, тәмне кыймаклар әзерләде бу. Мин инде шул кыймакларны ел буе күрмәгән кеше. Хәзрәт ди, ул кыймакларны ашап, икенче көнне көтеп тормадым, бәйрәм сәбәпләрен, матур чәчәкләр алып бирдем. Хатын бөтенләй хушын юалту дәрәҗәдә булды. Аннары утырдык, сөйләштек һәм шушы җылы мөнәсәбәткә бик каты сусадык икәнлеген билгеле булды. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам шуңа күрә хадистә әйтә: "Әй бәндәләр, бер-берегезнең арада булган җылы мөнәсәбәтне, шин ихлас мәхәббәтне уятырга теләсәгез, хөрмәтне арттырырга теләсәгез, бүләкләр бирешегез. Яктылык белән, әҗр-саваплар сөй-хөрмәт белән кайтачак ала бирсә." Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.